Etnik әйберләр модный хәзер, да? Әйе бик. Әйе без әле теге украшенияларда ясыйбыз, алтыннан әйтәбез, җимеш шушы. Аны кемнәр сатып ала, кемнәр әйтә ясарга? Әлбәттә, андый заказлар арзан булмый, чөнки монда бит инде дизайнерлар эшли, һәм монда һәрбер кешенең һәрбер кешегә индивидуаль рәвештә без карыйбыз. Этник әйберләрдән нәрсәне әйтә аласың? Без менә мәсәлән кожадан күп ясыйлар, ременьнар, браслетлар. Шуңа бизәк төшерәләр. Бизәкләр. Аннан ары бик яраталар хәзер менә шушы телефонлар өчен, iPadлар өчен, техника өчен чехоллар, аларга да рәсемнәр яраталар. Аңламча син татар шараларында, татар фестивальләрендә әле үзеңне тәкъдим итмәгәнең, чөнки моңынча сине күргәнем юк. Чөнки татар фестивальләре була, татар җыры, татар киносы, татар театры, анда инде ярминкәләр үтә, күргәзмәләр. Сез андыйларда катнашмадыгыз бугай әле? Юк, әле менә без үзебез әле яңа йөри башладык шул. Ярминкәләргә карый башладык. Без әзерләнәбез үзебезне күрсәтергә, менә шушы ярмаркаларда безгә бар нәрсә күрсәтергә, тәкъдим итәргә, менә әзерләнергә кирәк. Әзерләнергә дөресен генә әйткәндә өлгермибез. Чөнки заказлар килеп тора. Аларны үтәргә кирәкме? Без сезнең белән сөйләшеп киткән идек. Яхшы дизайнерларны табу авыр. Минем алар Ни өчен? Чөнки бит хәзер компьютерны белгән кеше күп. Менә бары. Күз аллавы юк моның. Төрле проблемалар була. Я күз аллавы юк, я ниндидер бүтән өлкәдә үзен күрә. Төрле сорау, төрле бәйле. Менә тагын шуннан да ул специалистлар белгечләр мәсьәләсен шул Никифоров та күтәргән, программистлар Татарстаннан китә дип, Россиядән китә, чит илләргә китеп үзләрен табалар дип. Мин хәзер аңлатам, минем уйлавымча, чит илләрдә аларның күз аллавы киңәя. Һәм алар Ни өчен? Минем уйлавымча, алар үзләрен свободныйрак, Иреклерәк хис итәләр һәм алар анда иреклерәк тә. Бездә монда иң беренче авырлык килә, бездә бик аз материал. Эшли торган материаллар бик аз, менә минем проблема. Теләсәң дә, мәсәлән, я аның материалы дөрес булмый, я начар була. Ул материалны табу өчен, ясау өчен вакыт кирәк. Һәм чит илләрдә ул проблема юк. Хәзер күпләрдә сорау турырга мөмкин, сиңа карагач эшләр, аларның инде фирма, компания, ширкәт ачасылары килә, документация мәсьәләсе килеп турырга мөмкин, ООМ, ИПМанда. Кагаз эшендә отчет биргәндә син ничек үтәсең бу юлларны? Минем бухгалтер бар, һәм юрист бар, алар менә шушы сорауларда булышалар. Ачылганда авырлыклар булмады, ачылу авыр түгел икән. Авыррак команданы җыйнау, авыр менә акчаларны нитергә инде аларга, менә шулар авыр. Ачылып авыны ачырга ул бер көн бардым ачтым. Менә инде эшләп китү, команданы туплау, үзең белән бер фикердәшлек эшләрне җыйнау, менә ул иң мөһиме. Нәрсә аларны рухландыра димсең? Нәрсәгә алар ияреп синең белән эшлиләр? Ни өчен? Менә югары хезмәт хакымы, син матур булган өченме анда? Нәрсә өчен? Минем уйлавымча, менә ничек мин үземнең дизайнерларымны нәрсә белән рухландырам? Алар ирекле. Алар теләгән әйберләрен тормышка ашыра алалар. Ирек дигәндә чөнки без аңлаган мөмкин, без демократия кирәк дип, демократия. Юк, иҗади. Сәяси демократия да була ала бит. Иҗади ирек. Иҗади ирек турында сез бара торган. Менә мәсәлән бездә график дигән әйбер бар, әйеме? Без менә уннан 7-гә хәтлек эшлибез, Островский урамы буенча. Әмма дә ләкин безнең дизайнерлар төннендә утыралар, иртүктә киләләр, йоклыйда калалар. Йоклый дип инде алар теге төнне буе эшләп чыга. Безнең сезонный дигән әйбер бар. Кыш көнне корпоративный заказлар, уже менә яңа ел бәйрәмнәренә фирмадагы һәм анда әлбәттә оборотлар бүтәнчә бара. Җәй көнне ул туй заказлары, юбилейлар, менә җәй көнне шул бит инде. Белән шәһәр бит инде.
барлашалар. Шул җин туйдагы туй заказлары бу менә замочклар, балдаклар, бокаллар, алкоголларда җин сүрәтләр ясау, открыткалар, кошыклар, менә шушы туй тематикасына полностью без алып барабыз. Менә күз хәзер күп кеше депрессия булган, эшлисе килми кешенең. Ләкин син алай итә алмыйсың. Чөнки синең артыңда командаң бар. Син эшләмәсәң, командаң да эшләмәскә мөмкин. Үзеңне ничек көн сайын эшкә юнәлтәсең? Кызык сорау. Хәзер көз көне монда особо депрессияга бәрелеп сугылып җиргә вакыт юк, чөнки яңа ел алда бара. Һәм яңа ел бүләкләренә көчле әзерләү бара. Әлбәттә монда то что депрессияга бәрелү, кай вакыт ашарга онытасың. И шулай торасың инде көн үтә. Менә ноябрьнең башы гына иде инде уртасы. Инде күп заказларның күбесен инде үтәп без менә бирәбез. Кризис диләр бит хәзер доллар үсә анда. Менә алар сезгә тәэсир итәме? Тәэсир итә, чөнки безнең күп материаллар Америкадан алына. Һәм әлбәттә күп заказлар бүтән илләрдән, Италиядан, һәм доллар күтәрелү безгә тәэсир итә. Без бит авылда, менә син Казанда туган, әтиәнне тәрбия бирә. Гадәттә татар әтиәннәрен тәрбиясе була тыйнак бул, бишлегә укы, шул эштән бу эшкә генә бул, тәртипле бул, эшеңдә бул, эшле бул. Эш кирәкме ул, юкмы ул, авыл турында сүз юк. Син менә иң мөһиме укып бетер, эшле бул, бетте китте. Син бу тәртип белән килешәсеңме? Юк. Гомумән бу тәртип белән килешмим һәм миңа андый балаларны әрәмгә тормышларын үткәрәләр дип уйлыйм. Һәрбер бала ул шул хәтлек индивидуаль булып туа, һәр баланың шул хәтлек көчле потенциалы бар. Һәм кызганычка каршы әти-әниләр менә шушы көндәлек ашыгу белән балаларның индивидуальлеген күрмичә, балалардан ниндидер стандарт роботлар ясыйлар. Теге менә тырышалар башта укып бетер, менә бишлегә укып бетер, бишлегә генә булсын, менә аннары бишлегә бетергәч кызыл диплом, обязательно университетка. Баланың нинди теләге, ник бишле булмасын, эшле булсын, аның бит нәрсәгә стремлениесын, омтылганын әниләренең гомумән күрәсе килми. Алар аны күрмиләр, гомумән алар куркалар. Кеше күрмәсен, кеше ишетмәсен, кеше булсан, кеше ишетсә нәрсә, менә кешедән аерылма, мин аны аңламыйм. Һәрбер кеше индивидуаль булырга тиеш. Балада бит инде ул бала тугач күренә аның омтылышы, аны күбрәк күрсәләр, бәлки бездә күбрәк креатив, индивидуаль кешеләр булыр. Һәм эшмәкәрләр күбрәк булыр иде. Эшмәкәр башкача, эшмәкәр була алмый. Менә бит инде даже выражение есть, еще до пенсии долго дигән кебек инде менә әле сколько еще сидеть до пенсии дигән выражение бар русча. Кызганычка каршы менә килә, атна башлана, атна ахырын көтеп, менә шулай көн үтә, ай үтә, ел үтә, тормыш бетә һәм нәрсәгә килә бу? Хәзер инде көннән-көн арта, танышып барам, яшьләр бик көчле. Менә хәзерге яшьләр, менә миннән кечерәкләр, инде менә студентлар миңа бик ошый. Алар да инде адым сайын көчлерәк. Аларның теге үз-үзләрен күрсәтү, теге каядыр пятница көнне җыйналып утыру түгел, менә дөресен генә әйткәндә үзенең эзен калдырасы килә. Андыйлар һәр күбрәк. Синдә андый уй булмады, менә атна башына, атна азагында клубка барам да, тагын яңа атна башлыйм, клубка барам да, яңа атна башлыйм дигән. Әлбәттә, мин эшләгәндә атна ахырын бик каты көтеп аладырым. Һәм әлбәттә бар иде тормышның зрәгә үтү моменты, менә үз эшем белән шөгыльләнмәгәндә. Мин ул эшне начар димим, просто мин үземне ул җирдә тапмадым. Шуңа күрә көн сайын менә көн үтә и шундый хис барлыкка килә, син үзеңнең тормышыңны менә зрәгә үткәрәсең. Ул шул хәтлек депрессияга китерә. Менә депрессиядан килә икән. Менә шул хәтлек үзеңне кирәк түгел итеп хис итәсең һәм менә шушы хис бик каты
Шуңа күрә үз-үзен үтерүчеләр дә арта инде шул сәбәпле. Мин уйлыйм. Әнә үзен тапсалар, мәсәлән, синең шикелле, үз эшен башлап, үз яраткан юнәлешендә. Янып йөрисең, анда бит инде төнне торып мин Алинәгә күпме тапкыр шалтыраткан бар. Менә шушы менә ничек дип уйлыйсың син дип или мәсәлән, ягъни мәсәлән, менә утырабыз икән бүген, менә нәрсәдер җитми безгә, киттек Мәскәүгә выставкага. Или мәсәлән, нәрсәдер җитми, менә без Америкага барып кайттык. Без күрдек, ул бик зур опыт аларның, менә шушы опять-таки иреклелеге.